Башкортостанда 17 меңдән ашу укусы быел бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. Еңел булмаган шарттарда гына тоткан укучылар ниндәй һөҙөмтәләргә өлгәшкән? Бүген ошо хакта һөйләшербез, һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабыздың кунагы Төбәгара мәгълүмат эшкәртүдәге директоры Рөстәм Рәмов. Рөстәм Фәритович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, беренче тапкыр күсерелә килеп, бердәм дәүләт имтиханы ниһаять июльдә башланды һәм булды. Ниндидер кисектерүләр менән дөйм алганда нисек үтте имтихандар? Дөйм алганда безнең бердәм дәүләт имтихандары үз тәртибе буенча үткәрелде. Шуга без бик шатбыз. Монда быелгы елда пандемия шарттарында санитар нормалар күп талап ителде бит инде. Шул нормаларды, тәртиптәрді үтәп, безнең сыгарылыш укучылары бердәм дәүләт имтихандарын тапшырып, үзләренең һөҙөмтәләрен алып, бүгенге көндә югары уку йорттарына шул үзләренең документларын тапшыралар инде. Гомумән, бына үткән елның уку елы бик кызыккан тамамланды бит инде. Дистанцион укуга күстеләр һәм бына ошо ситтән торып уку төбәтек дистанцион уку балаларның бердәм дәүләт имтиханына әзерлеккә, белем сифатына нисектер йогынты яһан дип әйтә алабызмы? Бер ничек тә йогынты яһаманы, был яктан караганда, мына имтихандар күсерелү сәбәпле безнең сыгарылыш укучыларына әзерләнергә вакыт күбәйде. Чөнки безнең майлагында старт ала торган бит инде, быелгы елда 3 июльдә старт алды. Айдан ашу вакыт булды һәм дистанцион рәвештәме яки удаллымы безнең сыгарылыш укучыларына әзерләнер өчен мөмкинлекләр дә асыл күбәйде һәм вакыт та артты. Шуга күп ирдән ишетеләйне, һөҙөмтәләр ничек булыр дип, бүгенге көнгә әйтергә кирәк, һөҙөмтәләр узган елдан кәм түгел, кайһы бер предметлардан яхшырак та булды. Мәсәлән, 100 балл йыйыусы укучылар саны буенча. 100 балл йыйыусылар саны ла быелгы елда артты. Безнең 127 100 балл йыйыусы һөҙөмтә бар. Һәм монда бер төзәтмә индереп китәргә кирәк, безнең 100 балл йөрүтүче дип әйтәгәндә 124 кеше. Чөнки безнең үз укусы 2 предметтан 100 балл йыйган. Шундай укучыларыбыз бар. 200 балл демәк. 200 балл максимум 2 предметтан алдылар. Уларда 153 лицейдан һәм 203 лицейдан Өфө калаһынан. Безнең шундай 100 балл алучылар да бар. Былтыргы елдан караганда былтыр 111 100 балл йыйыусылар, быелгы елда 127. Мына был бер күрһәткестән дә әйтергә була, быел һөҙөмтәләр яхшырак. Һәм бына һез үзегез алдан әйтеп үттегез, санитар нормалар быел бик катгый булды дип, катмарлыктар булмаган түгелдер, булгандыр барыбер. Шулай бит. Тәфсиратта ошо катмарлыктар нимәгә бәйле? Ошо санитар нормаларда үтәүгәме, техник яктан тәэмин итүгәме? Чөнки кабинеттар, класстар кабинеттар арттырылды быел. Шулай бит инде шул ук санитар нормаларга бәйле. Әллә эфегә бәйле имтихан бирүчеләрнең һәм күзәтүчеләрнең физик хәл торышынамы, сәламәтлегенәме? Ниндидер проблемалар булдымы? Был яктан әйткәндә, менә безнең Мәгариф министерствоһы, республиканың Мәгариф министерствоһы райондарда, калаларда менә шу оештыручылар бик тиз рәвештә менә шулга булган тәртипте үтәр өчен үзләренең эшләрен үткәрттеләр. Шуга бернинди дә кыенлыктар булманы. Һәрбер пункттар тәэмин ителде. Шул маскалар менән, дезинфицирующий шул шыйыклар менән, рециркуляторлар да булды, термометрлар да булды. Менә булган шарттарды үтәр өчен тиз генә вакыт арала бөтә пунктларга ла бирелде. Һәм оештыручылар үзләренең эшен үткәртте. Шуга безнең сыгарылыш укучылар уны һитмәй дә калды дип әйтергә була. Но быелгы елда үзгәрешләрдән теге линейкалар элек була торган өтен имтихан алдында шул линейка булманы, инде социаль дистанцияны һаклап кына инделәр. Һәм аудиторияларга килгәндә инде 15-шәр уртаса узган елларда ултыралар, быел уртаса 9-шар ултырдылар инде. Шуга аудиториялар һаны артты. Һаны артала безнең техник яктан да, оештыручылар ягынан да, бөтә яктан да бернинди дә кыенлыктар күренмәде, һизелмәде.
Шулай да әгәр дә социаль селтәрләргә, яңалыктарга күз һалсак, күп кенә ата-әсәләр һәм укучыларның үзләренең арасында химия буенча бәсәләрнең катмарлы булуына шундай фикерләрен белдерүчеләр дә бар. Безнең Башкортстан укучылары өчен химия фәне катмарлы булдымы? Катмарлы булды дип әйтеп булмый инде. Ул имтихан булгас һәрбер имтихан үзенчә катмарлы бит инде. Химияга килгәндә, әйе, ондай тавыш күтәрелде быелгы елда. Но бер генә һөҗүмтә әйтеп китәм, безнең республика буенча химия предметы буенча 35 балл йыюсы. Сагыштырганда былтыр 29 иде. Бирүсләр һаны якынса бер тигез былтыр һәм быел. Шуга әйтергә була, безнең химиянан һөҗүмтәләр бик һәйбәт һәм безгә ондай менә химия кыен булды дип мөрәҗәгать итүчеләр булманы. Ул менә уны әйтергә кирәк, шулай. Димәк, Башкортстан укучылары өчен химия фәнендәге мәсьәләләр ниндидер катмарлыктар тудырмаган. Юкка гына безнең Башкортстанда химия буенча Россия олимпиада үткәрелмәгән. Шулай бит. Шулай инде. Безнең республикала нефть менән бәйле бит инде химия, физика буенча. Бәлки шуга бәйлеләр дә сынапта. Укучылар нинди фәннәрдән имтиханнарда хайлана? Быелгы елда үзгәрешләрнең бере бит инде безнең сыгарылыш укучылары аттестаттары уже үзләрендә бар инде. Олар еллык һөҗүмтә буенча аттестат алдылар һәм бердәм дәүләт имтихандары югары уку йортларына инер өчен генә кирәк инде. Шуга бөтә предметларда профиль дип әйтергә була. Иң күп ул рус теле 94% тирәһе шуннан килә безнең математика профиль нигезендә. Шуннан килә җәмгыять төрәнүсе предметы битендә. Ул 37% тирәһе микән хайлаганнар. Онан килә физика, химия, биология. Шул предметлар төп иң күп хайлаучы предметлар инде. Бында адакы елларда бер бәләкәй генә тенденция бар. Җәмгыять төрәнү тапшыручылар һаны кәмей. Менә физика, биология, химияларда әдрәк кенә арта. Шул предметларда хайлаучылар. Бу нимәгә бәйле булу ихтимал? Артабан уларның һөнәр хайлауына бәйледер, шулай бит инде. Әлбәттә, чөнки безгә физика, химия шундый предметларда улар безнең менә техник югары уку йортларына инерешеп бит инде безнең менә авиацион, нефть университетларга шул предметлар кирәк була бит тапшырганда, ингәндә. 100 баллга тапшырган укучыларның укытучыларына премия биреләсәк тапшырыласак дип әйтте республика башлыгы. Бернисә 100 баллга тапшырган укучы әзерләгән укытучылар бармы республикада? Бар, менә безнең 127-124 укучы дип әйттек бит инде. Шуларда 106 укытучы әзерләгән. Монда уже әйтергә, балай гына арифметика караганда бер укытучының бернисә укучысы 100 балл алган дигәндә әйтеп була бит инде. Демәк, бу укытучылар якын арада ошо август айында үзләренә тәгаен премияны аласак, шулай бит инде. Әлбәттә, ул менә шул укытучы престижен күтәрер өчен һәм шундый укучылары һөҗүмтәләргә лаек булган өчен укытучыларда шул әдрәк дип теге ярдәм түгел инде. Дәртләндерү булып тора инде. Елда бердәм дәүләт имтиханы 3 этапта үтә торгайны. Беренче, икенче һәм өченче. Беренче этабында ул алдан тапшыручылар, яңлышмам шулай бит. Өченче быел икенче этапка күсә. Икенче этапка калучы укучылар, икенче этапта имтихан тапшыручылар быел күпме? Быел алдан тапшыру этабы булманы дип әйтеп киттек бит инде. Улар бөтәһеле төп этапта бирделәр имтиханнарда һәм менә үткән адналагына өстәлмә этап бетте 8 августта. Безнең 40 нисә балагына шул өстәлмә этапка сыккан иде. Шуга караганда ул бик процентларга караганда бик аз гына процент инде. Өстәлмә этапка сыкты. Чөнки быел әгәр имтиханның һөҗүмтәләре буенча минималь порогты үтмәһәләр, ул предметты тапшыру мөмкинчелеге бирелмәне. Ул безнең мотлак рәвештә генә рус теле һәм математиканың гына бирелә торган бит, әгәр улар порогты үтмәһә. Быел югары уку йортларына гына инергә һөҗүмтәләре кирәк булгас, минималь порогты үтмәһә,
Был предметтан икенче елга гына бирү мөмкинчелеге булачак оның. Әйткәндәй, быны һез үзегез әйтеп торагыз, югары уку йортына бару өчен имтихан тапшыру дип. Һәм югары уку йортына инергә теләмәүселәр, ул техникумнарга яки башка юлда хайлаучылар имтихан тапшырманы. Менә бу яһәттән әйтә алабызмы, бердәм дәүләт имтиханы киләсәктә, бу әлбиттә быелгы елдан һөҙөмтәһе шулай бит инде. Киләсәктә бердәм дәүләт имтиханы ул югары уку йортына инеү имтиханы дип шундай классификацияга күсеү ихтималмы икән? Шуның өчен генә торып калырга дип әйтәһегезме? Әйе. Шундай булуы мөмкинме шундай хәлдә? Оны безнең федераль үҙәктә тәртибе буенча кабул итәләр бит инде. Шуга ундай һүҙләр йөрөй, но монда бит искә төшергәндә бердәм дәүләт имтихандың беренче һүҙе бердәм. Бердәм ул безнең сыгарылыш укучыларының имтиханы, менә безнең мәктәптә үткән, һәм берләтә шул имтихандар югары уку йортларына. Шуга мотлак рәвештә имтихандар рус теле һәм математика, безнең шул бердәм дәүләт имтиханы тәртибе, үткәрү тәртибе буенча улар мотлак рәвештә дип язылган. Ул быелгы елда пандемия шартларында гына мотлак рәвештә үткәрелмәне, чөнки аттестаттарда алдан алдылар. Димәк, артабан киләсәктә бердәм дәүләт имтиханы гадәти шартларда үтәргә тиеш. Әлбиттә. Һәм мотлак рәвештә шул рус теле һәм математикаһы бирелергә тиеш, ыңгай бирелергә тиеш аттестат алу өчен. Әңгәмәгә өчен һеҙгә ҙур рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бердәм дәүләт имтиханы һөҙөмтәләре буйынса төбәк-ара мәғлүмәт эшкәртеү үҙәге директоры Рөстәм Әрәмов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.